Район мәктәпләренең 9 һәм 11 классында укучы 28 укучыга дистанцион уку чорына планшетлар тапшырылды. Онлайн дәрес бирү барышында туган үзәклекләр, уңайлы телефоннары, планшет яисә гаджетлары булмаган балаларга, аз киремле гаиләләргә әлеге ярдәм бик тә вакытлы булды. 88 балага якынча кирәк иде смартфоннар, планшетлар, төрле ситуация инде, төрле өйдә кемнең я юк, я интернеты юк. Мәктәпләр белән без аны эшләп торабыз. Министерствода, дәүләтебездә, президентыбызда инде бик нык зур ярдәм күрсәтте. Менә инде 28 планшет кичә безнең кайтты республикадан. 9-10, 11 класслар өчен, аңынчы инде 11 класслар өчен 2 планшет кайткан. Янса Академия правосудиянең безнең бүләге иде ул балаларга. Район мәгариф идарәсе, мәктәп директорлары, балалар бакчалары мөдирләре белән берлектә райондагы аз киремле гаиләләргә азык-төлек пакеты белән дә ярдәм итте. Мәктәп директорлары, управление образования методистлары, детсад мөдирләре безнең инде менә пакетларда тотып, тапшырып, үзебез тутырып, үзебез пакетлар тапшырдык инде мохтаҗ гаиләләргә. Чөнки беләсез инде мәктәптә ашаган бала инде ул өйдә кайчакта ашап бетермәскә дә, җитмәскә дә мөмкин. Шуңа инде менә шушындый кичәгенә генә үзебез мәгариф учреждениеләрен 40 пакет тапшырдык без шушы балаларга. Бу көнне милицияның 9 чыгарылыш укучысы планшетлар кабул итеп алды. Мондый төр ярдәмне оештырган республика җитәкчелегенә, мәгариф һәм фән министрлыгына һәркем рәхмәтле. Бу инде әлбәттә бу гаиләләргә искиткеч зур ярдәм дип әйтәсем килә. Минем аларның уку мөмкинлекләре икенче төрле ачылыр дип өметләнәбез инде без. Һәм бу 9-нчы, 10-нчы, 11-нче сыйныфлар өчен. Лицей коллективы һәм әтиәниләр тыгыз элемтәдә эшләүләре белән аерылып тора. Коллектив 1-8 классларда белем алучы аз киремле гаиләләрдә тәрбияләнүче укучылар өчен дә ярдәм итү юлын тапкан. Үзебезнең коллегаларыбыз шулай ук ярдәм күрсәттеләр. Шәхси эшмәкәр Шаймурзин Фаид Фаатовичны аерым әйтеп үтәсе килә. Ул безнең даими ярдәмчебез. Зур рәхмәтләр аларга. Бердәмлек, татулык һәм дуслык һәр вакыт авырлыкларны җиңеп чыгарга ярдәм иткән. Бөтен җир шарын борчуга салган коронавирус инфекциясе вакытында авыр хәлдә яшәүче гаиләләргә, бигрәк тә балаларга игътибарлы булыйк. Вакытлы чабылган кыенлыкларны бергәләп җиңик. Фәридә Гайнтинова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.